Хан дуслар, нишләргә белмичә тегендә монда йөрим шунда. Бүген май айы нәтиҗәләре билгеле була. Җиңүче ачыкланачак, тик унысы да лаек бит җиңүгә. Унысы да дуслар, җиңүче берәү генә, анысы бездә. Тик лаеклар барысы да. Ярар, эшкә тотыныйк. Май айы нәтиҗәләре якында. Лаеклы хит бүген җиңүчене ачыклый. Без беренче катнашучыга күчик. Эх, Руслан, җырың да матур, клибың да матур, дусларың да бо. Тик клибың ахыргы урыннарга ябышты да калды. Әйдәге дуслар, тагын бер кат искә төшереп күзәтеп алыйк Руслан Зөлкарнаевның "Гомерем" дип исемләнгән клибын. Үзем салганы сукмагы буйлап, менәм гомер үрләренә, дәртле хисләр, матур уйлар, яратулы йөрәгемдә, артка бармый, алга китми, яшәвемдә бүгенгедә, туып тора, артып тора, матур уйлары күңелемдә. Артка карап, үкенерлек күңелемдә. Юга başı, tügeli başı, tügeli sonu, ömrümünü şun dışarı. Ашыкмыйча алга атлыйм, хәтерләтеп мин юлышыны, үз бәхетем үзе кулымда, күңелемнең тоямы шуны. Шатлык тойып гомер итү, яшәвемне асылышыны, илагымның бүләге дип, кабул итәм язмышымны. Артка карап, үкенерлек күңелемнең югы başı, түгеле башы, түгеле соңы, ömrümün şun dışarı. Ümit bilen yaşaganda, matur bula ul xıyalada, yakşı deyip yinem barda, şat uylarda atlıyım alga, abır bulsa kişim işede, buluttan sımıkı yaşıra, suyup ağamı dünyasına, ümitlenem dik yakşıra. Ortka korap, ükenirlik, күңелемнең югы барышы, түгеле башы, түгеле соңы, гомеремнең шун дышары. Артка карап, үкенерлек күңелемнең югы барышы, түгеле башы, түгеле соңы, ömrümün şun dışarı. Бар дөнья уч төбендә, син ышанмассың, Әлфия Шарипова булган анда. Әнә, карагыз, нинди күренеш, кемнәрдә бар мондый фотосурәтләр. Безнең мәйдан Instagramына җибәрегез. Иң-иңнәрен үзебездә урнаштырырбыз. Хәзергә Әлфия Шарипова һәм бер алманы бишкә бүләйек клибы.
Arkalardan arpa urayak Tuğaylarına düşe kudayak Bir alamanı pişke büleyek Bir alamanı pişke büleyek Bir biz için bir biz üleyek Söylegenler ey söylesin İşitmegen geçe bulayık Ayrılamazlık dostları bulayık Ayrılamazlık dostlar bulayık Bu dünyanın kaderini bileyik Tügeyekte hey zor yalan Atu inanam desen de uyaman Çile çilemi kurayı selegen mi Şile şilemi kuray selegen mi Berecer olamı yürek şelegen mi Bir alamanı pişke büleyek Bir biz için bir biz üleyek Ayrılamazlık dostlar bulayık Bu dünyanın kaderini bileyek Bu dünyanın kaderini bileyek Şiratdagi jirchi Arslananing fanatlari bik matur sürpriz әзерләгән. Нинди sürpriz дисәгез, соңгы звонок жырына видео язмам. Әлеге видеоны сез, дуслар, Arslanaның Instagram битенә кирип карый аласыз. Һәм шушы форсаттан файдаланып, мин барлык чыгарылыш укучыларын соңгы звонок бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм һәм Arslананы туган көне белән. Бәхетле булыгыз! Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышын. Һәр көн сине күрә алу, бәхет иде классташым.
Соңғы дәріс, соңғы звонок, ник біраз сыңламадың, сөзсіз генә сөюімне көзімнен аңламадың. Соңғы дәріс, соңғы звонок, ник біраз сыңламадың, сөзсіз генә сөюімне көзімнен аңламадың. Күнде ертен сені күттім, олдан келіп дәріске. Юқсын ауып бошлы едім, мен сені тәнәфісті. Соңғы дәріс, соңғы звонок, ник біраз сыңламадың, сөзсіз генә сөюімне көзімнен аңламадың. Соңғы дәріс, соңғы звонок, ник біраз сыңламадың, сөзсіз генә сөюімне көзімнен аңламадың. Uzun tənəffüs şikəlli ayırılğan yıllarım, başlanır da yola dəris, gelirsən көк yılmayıp. Соңғы дәріс, соңғы звонок, ник біраз сыңламадың, сөзсіз генә сөюімне көзімнен аңламадың. Соңғы дәріс, соңғы звонок, ник біраз сыңламадың, сөзсіз генә сөюімне көзімнен аңламадың. Сөзсіз генә сөюімне көзімнен аңламадың. Bu arada Ayдар Темирбаев яңа жырын кем тавышына туры килер икән дип баш вата. Язылышларыннан киңәш сорый, бәлки алар әйтер. Әллә милләр бирер булар битеннән нөбәр өчен нинди бәхет дөньяларда. Бәлки минем тавышыма туры килер әлеге җыр. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламагандыр да йөрәкләрнең ярсып яннасын. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп,
Кайтарасың килә яныма. Айларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасың килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасың килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасың килә яныма. Кайтарасың килә яныма. Ничек эшләргә ярата бу җырчыбыз? Бу атнада төзү эшенә алынган Җәлил Гайбадуллин дуслар. Нәрсә төзергә җыенган Җәлил, Карагыз әле, пышкы белән ничек кенә эшлия, җыр сөйгән кеше төзү эшендә булдыра әллә? Җәлил эшли, башлаган эшеңне әйбәт кенә төзеп бетер, дустым. Мин барын белмисең, янмайсың, көймисең. Оныттың бәхетле язларына. Үзеңә дәшмисең, сагынмай яшисең. Шул диеп язмышының язгана. Син миннән бәхетле тапкансың бәхетне. Яратып яшәвең сер түгел. Мин синнән бәхетле, язмышка рәхмәтле. Сөюне татыды бу күңел. Күзләрең, карашың, узата барасың. Өннәргә бәйләнә төшләрең. Үзеңне күрсәм дә, сөймәвең белсәм дә, хыялым югалта күчәрең. Син миннән бәхетле тапкансың бәхетне. Яратып яшәвең сер түгел. Мин синнән бәхетле, язмышка рәхмәтле. Сөюне татыды бу күңел.
риза, мин күндем язмышка. Керер дип арага, тияр дип ярага, уйларга юл куйма ялгышта. Син миннән бәхетле тапкансың бәхетне, яратып яшәвең сер түгел. Мин синнән бәхетле, язмышка рәхмәтле, сөюне татыды бу күңел. Син миннән бәхетле тапкансың бәхетне, яратып яшәвенең сер түгел. Мин синнән бәхетле, язмышка рәхмәтле, сөюне татыды бу күңел. Сөюне татыды бу күңел. Каникуллар җиткәч, китап укырга тартылган Әминә Әхмәтҗанова. Оба, бигрәк зурысын алгансың, Әминә. Көчең җитәр микән соң, ә? Лаеклы хитка көчең бик җитте анысы. Китапны укып чыгуыңа да бик ышанабыз. Сез уңайыннан барлык балаларны яклау көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Һәм хәзер Әминәдән әп-ипә карыйбыз.
матурлыкның үзе, аның тавышы сандугач сайравына тиң. Ул сәхнәбезнең алтын җырчысы. Аңлагансыздыр, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Bu kadar maqtаудан башларым әйләнеп җырлаздым. Рәхмәт, инде исәнмесез, саумысыз? Ни хәлләрегез бар, Зәйнәп? Аллага шөкер, барсы да яхшы. Әкрен генә урамга чыга башладык. Менә бит. Аллага шөкер, шунысы иң мөһим, шулай бит. Әйе. Инде Зәйнәп ханым бер сорау бирәм, берәү түгел, берничә булыр. Instagram битенә кагылышлы күбрәк тә тәмле камыр ризыкларын пешереп куясыз да Instagramда безне кызыктырасыз. Барысын да үзегез пешерәсезме сез? Илгәрәй. Юрий сорыйсыңмы? Юк, чынлап сорыйм. Чынлыкта да үзем пешерәм. Кешнекем пешергәнне куймыйм, кеше пешергәнне куймыйм бит инде. Шул әлбәттә үземнеке. Интернеттан табам да төрле рецептлар, шуларны төрлесен инде өйрәнәм, пешерәм, үзем дә өйрәнәм. Сыр итеп кенә әйтәм, без дә күзәтеп, әкрен генә сезне күзәтеп, карап, пешергә өйрәнеп киләбез. Эй, булдырган кешенең эше ярар, бик яхшы. Шулай ук авыл баласының шул инде аның я хайваннар, я яшел чирәм турында булыр сүзе дип, күптән түгел генә үз Instagram шелтәрегездә язып куйгансыз. Бу табышмак шишелдеме соң, нинди үлән булды ул? Шишелде, әйе, аны күп кенә караучылар, Instagramны күзәтеп баручылар дөрес җавабын әйттеләр. Аның кыр суганы икәнен әйтеп бирделәр инде. Кыр суганы кайдадыр юа дип әйтелә, кайдадыр төрле бик кызыклы исемнәр белән язганнар иде инде. Бар юа инде ул. Ашыйлар аны сарымсак, суган тәме килә. Мин аны салатка да калдырып тормыйм, мине шунда гына ашыйм. Мәсәлән инде. Менә шул инде кечкенәдән үк шуның үләннәрне җыядырык. Кыр суган юа, кука дип әйтәләр инде безнең якта балтырган. Кука, менә. Искә төште, ашаган бар икән. Әле тагын бер нәрсә бар әле безнең җыядырган, беләсеңме? Камыш төбе җыядырык без. Язгылыкта менә бу ташудан кала өелеп камышлар, менә шуның арасыннан җыеп алып без крахмаллы шул камыш төбен чистартып ашый торган вакытларда бар. Мин әллә нәрсәләр бар азабыста. Астагфирулла. Мин балачакта балчык ашаганым искә менә. Шулай үзле күңелле рәхәт балачак. Менә балачак дигәндән күңел 17-дә һәм сагынулар җырларына төшерелгән соңгы 2 клибыгыз заманча яшьләрчә төшерелгән. Аңлашыла, яшьләргә бу җыр клиплар бик нык ошый, сизелә, олы буын тамашачыларыбыз бу үзгәрешне ничек кабул итә? Ошагач мин бик шат. Әлбәттә, һәр кемнең үз эше кабул итәме, кабул итмиме, әмма инде мин үземнең күңелдә булганны, күрсәтәсе килгәнне, матур итеп күрсәтәсе килгәнне, әлбәттә тырыштырып тәкъдим итәм. Инде менә булай ошый дип әйтү инде минем күңелемә май булып ятты. Ансы бик тә куанычлы. Ну, бигрәк тә бүгенге заманга туры килә торган клиплар, чыннан да бик нык оста төшерелгән, профессиональ төшерелгән. Бигрәк тә Зәйнәп ханың клиплары аның менә дигән. Дөрес әйтәм әле. Шулай. Хәзер нәрсә әйтәсем килә. Үзләренең эшләренең осталары күбәеп китте. Менә клипмейкерлар дигәннәр. Алар хәзер күбәя, клип төшерә белүчеләр. Аллага шөкер. Әйе. Башта рәкытлык иде, хәзер Аллага шөкер бар ди компаниялар. Әйе, һәм аларга тагын күбрәк уңышлар теләп калабыз. Һәм Зәйнәп ханым шулай да менә клип күбрәк бакчада эшлисез, менә алга таба нинди планнар белән яшисез? Бакчада эшләмим, бакчамны саттык, без күптән бездә бакча юк, без шәһәр йортында гына торабыз. Шуңа күрә инде табигатьтә һәм без инде әниләргә, Зөфәрнең әниләренә төп нигезенә кайтып, шунда әзрәк булдырылган кадәрлек ярдәм итеп, шунда йөрибез. Үземнең туган нигезгә кайтып, шунда инде чүпләрне утап йөрибез. Шулай гына. Безнең үзебезнең бакчабыз юк. Зөфәр абыга ялкынлы кайнар сәлам, якташма дип тә әйтим әле. Балык бисәсендә бит без икебездә. Менә шулай ни? Яхшы. Зәйнәп ханым, безнең лаеклы хитне үзегезнең оригинал, матур клибыгыз белән бизәгәнегез өчен бик зур рәхмәт яусым. Алга таба да сездән матур иҗат җимешләрен көтеп калабыз. Алга таба да шулай бергә бердәм булырга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә чын күңелдән. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Уңышлар.
Күргәзмәгә йөри безнең студиягә дә юлы төште аным дуслар. Бездә бүген кунакта кем дисезме? Эльза Газизова. Сәлам дустым. Сәлам Илгәрәй, сәлам Мәйдан телеканалын караучылар. Эльза, бүтән кеше өчен дә шок. Бигрәк тә минем өчен. Ничек журналист кеше әле татар эстрадасында мондай бер булганы юк, җырчы булып китү. Бу бала чакта хыялың булгандыр син, шулай бит. Әйтеп үз әле безгә. Чыннан да бу балачактан килгән хыял, ничектер, мин гел җырлыйдым, биидем, шигырьләр сөйләйдем, әмма профессиональ дәрәҗәдә сәхнәгә чыгу дигән нәрсә юк иде. Һәм менә шулай үземә дә шок булды, кинәт кенә сәхнә көтмәгәндә барысына да шок булгандыр инде. Ләкин мин сиңа шуны әйтә алам, Эльза, бу синең бик уңышлы бара, чөнки синең өчен бик күп тавышлар килде. Әфәрин, димәк, синең әкренле үз тамашачың байый бара. Менә шул. Рәхмәт, бик зур рәхмәт тамашачылар, кемнәр минем өчен тавыш бирделәр, аеруча да Чаллы, Чирмешән, Әлмәт яклары вообще, Казан. Үзең кайсы яктан әле син? Мин үзем Чаллыдан. Чаллы кызы. Әйе. Менә димәк, барлык Чаллы синең өчен тавыш биргән булып чыга инде. Күбрәк, шулай бит. Һәм инде чираттагы сорау, менә син кызың бар икәнен беләбез. Инстаграмда күзәтеп барабыз. Аның белән Инстаграм челтәренә публикациялар урнаштырасың. Кызың ярдәмче блогермы синең? Ярдәмче, ул шундый, аның исеме Латифа, бик ярдәмче, шаян, шук, тик тормый торган. Без аның белән мәш киләбез. Көне-төне буе. Балалар шулай шаян булып үсәргә тиеш тә инде алар. Үзенә ике кыз үсә килә, ай-яй димәкән. Яра. Һәм шушы форсаттан файдаланып барлык балаларны чын күңелдән, балаларны яклау көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Әйдә, син дә әйтегез. Әйе, чыннан да шундый матур бәйрәм, күркәм бәйрәм, кемнәрнең балалар бар. Менә аларның барысында шушы матур бәйрәм белән кабатланам инде. Шушы матур бәйрәм белән котлыйм. Балаларыгыз сау сәламәт булсыннар, яклагыз. Начар кешеләрдән, начар күзләрдән күз тидермәгез, иң мөһиме. Һәм үзегез белән гел дуга йөртегез дип әйтергә кирәк. Әйе. Кайда нәрсә барганын да синең битеңнән карап күзәтте була. Үзең гомумән алганда дөнья белән кызыксынасың син. Әлбәттә кызыксынам, бигрәк тә журналист булгач. Ничек кызыксынмыйсың инде? Менә бит. Беренче урында коронавирус инде. Әйе. Барлык дөнья. Сакланабыз, маскалар киябез, кулларны юабыз, перчаткалардан йөрибез. Менә шул. Һәм инде чираттагы сорау, безнең хит-парадта катнашкан күргәзмәдә җырыңа клип ничек төшерелде? Кемнең идеясе? Гомумән алганда шуның турында да бераз сөйләп алсаң. Бер көн эчендә төшердек без аны. 3 объектта булды. Иртән башладык без океанариум, Казан океанариумда. Анары төшердек студияда, бик матур студия шундый. Һәм өченчесе ул төнлә булды инде. Кичке сагат 10-нан соң без төшердек Орсының бассейнында. Кыенлыклар булдымы соң? Кыенлыклар булмады, ләкин мин бик арыдым. Беренче тапкыр клипта төшү бигрәк тә ардырды әле ул. Юк, бер көн эчендә шул хәтлек ни локацияларда, төшү минем өчен бик авыр булды. Эльза, тагын бер кат сиңа бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Алла Сезгә бик бирсә. зур рәхмәт. Киләчәктә тагын көтеп калабыз синең яңа матур, дәртле, моңлы җырларын, клипларын белән. Амин. Һәм инде әйдәгез бергәләп тагын бер кат әлеге клипне карап узыйбыз. Рәхмәт бик зур. Синең боз йөрәгенне мин кайнар иреннәр белән үбәм. Бер туктаусыз өзгәләнеп, ялкын капкандай сөям, сөям. Җиңел булып күренсә дә, бик авыр сине сөю, иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә, биклегенә күргәзмәдә, биклегенә күргәзмәдә. Синең салкын күзләрдә әле дә үземне күрәм, күрәм. Җылы карашыңны мин ялварып, ялыгып көтәм, көтәм. Җиңел булып күренсә дә, бик авыр сине сөю, иркәм. Фәрештә дисең
булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә күргәзмәдә биклегенә күргәзмәдә. Şeşeklerde siz de Flora Hanım bik yemli matur күренәсез. Bu atnаны şeşekler arasında uzdыра ул. Аның тигез гомер телим җыры җиңүче үк булырга җыена түгел микән? Шәшәкле җырчыдан шәшәк сыман матур клибын да карап үтегән дуслар. Бу бик лаеклы хит. Ышаныгыз сүземә. Яшәүләрнең белән рәхәтен, саф хисләрен саклый белгәннәргә Ходай учлап бирә бәхетне. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, таянычлы була гомергә. Картлык көндә ясын иде безгә, җитәкләшеп бергә йөрергә. Югалтулар җиңел табулардан, саклый кучак нәфес сүнмәсен. Безнең гаиләне начар күзләр, начар сүзләр бер үк бүлмәсен. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, таянычлы була гомергә. Картлык көндә ясын иде безгә, җитәкләшеп бергә йөрергә. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, таянычлы була гомергә. Картлык көндә ясын иде безгә, җитәкләшеп бергә йөрергә. Безнең йөрәкләрне кушкан хисләр чәчкә атсын иде ел саен. Тигез картлык кына, тигез гомер бирсен иде безгә Ходаем. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, таянычлы була гомергә. Картлык көндә ясын иде безгә, җитәкләшеп бергә йөрергә. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, таянычлы була гомергә. Картлык көндә ясын иде
мелодика белән килеп керде ул безнең хит-парадка. Мелодика белән чыгып та китә, дуслар. Кем булып дисезме? Җиңүче булып. Бу фотосурәттә Владислав Агапов кайсы урында мелодикада уйный? Җавапларыгызны Владиславның Instagram битенә яза аласыз. Нинди уен коралы бит, җиңү китерә торган. Котлыйбыз Oblivion музыканы куймайыстыр. Киттек.
Кемдер бүген җиңүен бәйрәм итә, кемдер лайыклы хиты өчен тамашачылардан рәхмәт сүзләрен ала. Кыскасы, бер тамашачыны да, бер башкаручыны да битараф калдырмады лайыклы хит. Безнең белән интернет дөньясында да бергә булыгыз, дуслар. Менә Instagram, менә сайт, кирегез, рәхим итегез, тавышлар бирегез. Ә мин киттем алга таба, балаларны яклау көне белән тәбрик итәргә. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Все. Нәрсә әйтә алдым, шуны әйттем.